Сәлам, сәлам дуслар, сезне Гонг ТВ спорт һәм музыка каналы сәламли һәм сез янәдән йолдызлы алачыкта. Җәмәгать, безгә бүген бик җитди кеше кунакка килде. Хәзер укыйм, болай гына ятла, ятлый да алмадым җәмәгать. Менә беләсезме кем бездә бүген кунакта? Арча педагогия училищесын, Казан дәүләт педагогия университетын тәмамлап, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм тарих институтында аспирантурада укып, Нурмөхәммәт Хисамов җитәкчелегендә татар әдәбияты буенча кандидатлык диссертациясен яклап, Казан федераль университетында психология факультетын тәмамлаган белгеч Гөлүсә Ахунова бүген бездә кунакта. Менә шулай җәмәгать, менә күпме регалия. Беләсезме, э, бүген бик акыллы гәп булырга ошый. Исәнмесез, Гөлүсә ханым дип әйтсәм буламы? Исәнмесез. Ничек хәлләрегез? Сез әле бездә бүген беренче тапкыр кунакта. Әйе. Ничек сезгә безнең студиябез ошыймы? Бик ошый студиябез, бик матур, Сез бик рәхәт. Сезнең янда утыргач тагын да күңелле. Рәхмәт бик зур. Менә сезнең килүгә шундый матур-матур э, декоративный Гөлләр үстереп су- куйгансыз. суганнар үстереп, ул суган, суган шундый. Ә, шулаймы? Әйе, суганнар үстереп куйдык. Гөлсә ханым, шуның хәтле күп белемегез сезнең. Нәрсә этәрде шуның хәтле белем алырга? Сөйләп китегез әле. Әле мин тагын укырга кердем. Әстәгъфирулла, төбе кешегә җитмәсә дә җитмәс. Нәфес, нәфес бу. Нәфес булсын, нәфес. әйе. Нәрсә этәрде тормышта нинди нәрсәләр булды шул? Берәрсе дә этәрмәде. Мин менә шулай укырга яратам. Бары тик шундый укырга Әйе, ярату. Укырга яратам. Психология да буенча әле. Әйе, менә хәзер конфликтология буенча укырга кердем. Әйе. Магистратурага. Башта конфликтология, аннан соң психология кирәк, башта конфликтология, аннан соң психологлар янына йөриләр. Әйе. Шуның кебек. Э, Мәктәптә ук укыганда ук шулай ук яратадыр идегезме? Юк, белем мәктәптә алырга? укыганда укырга яратмадым. Мгм. Мәктәп директоры буласы килә иде. Шуннан соң сез белем белем алырга булдыгыз мәктәп. Юк, белем алырга дип булмадым. Анда мине педучилищега инде Арчада Мгм. әни кертеп куйды. Мгм. Минем үземнең Гадәттәгечә артист буласы шулай килә иде. Артист буласы килә. Әйе, артист булып йөрисең юк, кеше көлдереп диделәр. Әйе, Әнә укытучы укытучы буласың. буласың. Булды. Экзаменны язмадым, буш бит биргәч миңа икеле куйдылар. Әйе, шуннан. Шулай да әни барып, менә шунда укыячаксың дип, шул ишекне ачып күрсәтте дә, мин шунда кереп утырып укып чыктым. Ә теге икеле белән ничек сезне? Менә ансын белмим, ансы сер булып калды. Ансы сер булып калды. Икеле булса да Арча педагогия училищесына алганнар. Буш алганнар. бит бирдем бит, Буш буш бит. бит. Язмадым бер Би- нәрсә. Сезне аңлаганнардыр инде бу Керәсе килми моның. Әйе, керәсе килми дип шулай да алырга мәҗбүр булганнар да ниндидер сәбәпләр аркасында. Әйдәгез сөйләп китегез үзегез кайсы яклардан. Арча э, педагогия училищесы булгач шул яклардандыр инде. Әйе, Саба мин якларыннан үзем- кайдан юк, Арча? Мин үзем Арчаның үзеннән. Ә, үзеннән. Әйе, Арчада туган, Арчада үскән. Мгм. Арчада яшим дә әле мин бүгенге көндә дә. Бүгенге көнгә кадәр Әйе, Арчада яшисез. әйе. Ничек хәлләр Арчада? Матурмы? Арчада ма, Арча көннән көн матурлана инде. Мгм. Арча әйбәт, Арча шәһәр дип әйтәләр. Арчаны Шәһәр. күрергә вакыт юк. Гел Каз- Гел Казанда, Гел Арчада кунып китәм, кайтып йоклап китәм. Ә, монда берәр теге э, квартира мәсәлән, Юк, юк, Казанда юк, бик юк, еш үз эшләгәч, өемдә йокларга рәхәт. үз өеңдә йокларга. Шулай үз өеңдә йокларга рәхәт инде ул. Болай чит төбәкләргә чыгасызмы соң? Менә э, җәмәгать әйтеп үтергә кирәк, әле менә монда э, Казанда еш буласыз дигәннән, э, Гөлүсә ханым ул безнең э, алып баручы дип әйтергә кирәк, м, тамада дип әйтергә кирәк, э, концертлар алып бара э, һәм иң мөһиме, ул хәзерге заманда бик актуаль булган, э, м, теге тукта хәзер сүзен әйтеп уйлап табам. М, Мөселман туйлары дип әйт аталармы? Хәләл туйлар. Әйе, хәләл туйлар алып бара. Э, Күреп калыгыз, чакырыгыз. Э, Бик талантлы тамада дип әйтергә кирәк. Шуңа сүз инде Казанда э, еш киләсезме дигәнгә. Менә бүтән төбәкләргә дә йөрисезме шул Әйе, эшләр белән? бүтән төбәкләргә дә йөрим. Ну, элегрәк инде мин укытучыларның белемен күтәрү институтында эшләгәндә шушы укытучылар эше буенча чыга идем регионнарга, Астрахань, Нижний Новгород, Мәскәүләргә. Ә хәзер инде күбрәк тамада эше буенча йөрим. Мгм. Түбән Новгородка барып кайткан идем. Түбән Новгородтарга да барасыз. Самаралар, Мәскәүләргә Субханалла. барабыз, Аллага шөкер, чакыралар. Димәк, бу бу эштә сезнең тәҗрибәгез зур. Аллага шөкер, әйе. Ничәнче еллардан инде хәзер сез менә шушы? 2008-дән инде тамада булып. 2008 елдан. Әйе. Димәк, хәзер инде 9 ел дип әйтергә җай. Әйе, 9 тәҗрибә зур, эшлисез. Хәзер курыкмыйбыз кешедән. Хәзер курыкмыйсыз кешедән. Ә менә беренче бәйрәмне хәтерлисезме? Әйе, хәтерлим. Беренче бәйрәмгә мин тамада булып чыккан вакытта, мин үземнең клиентларга 3 еллык стажым бар дидем. 3 еллык. Мин 3 ел эшлим дидем. Шундагы видеооператорлар мине күргәч, сезне бер дә күргән юк, каян сез диде. Дигәч, мин Казаннан әйтәм, мин ул вакытта Арчада гына эшлим, мин Казаннан бер дә әйтәм мин. Авылларны белмим дигән булдым. Шулай иттереп, ул туйны без кичке 6-дан төнге 3-кә кадәр алып барып. Төнге 3-кә кадәр ниләр эшләп беттегез анда? Белмим, нәрсә эшләгәнбездер, хәтерләмим. Сез мәҗлесләр дә алып барасыз, сез әле бит бик матур җырлыйсыз да. Без ансын да беләбез. Менә туйларда нинди җырлар җырлыйсыз дип сорау. Үзегезнең җырларыгызны җырлыйсызмы? Әллә инде бүтән авторларның, бүтән җырчыларның да җырларын җырлыйсызмы? Ну, мәҗлесләрдә мин хәзер инде күбрәк борынгы иске җырларны җырларга тырышам. Халык җырларын. Халык җырларын, әйе. Чөнки бөтен кеше дә белә ул җырларны. Ә болай инде үз җырларым да бар, аларны да башкарам. Теге вакытына туры китереп, кирәк урында гына. Кичке алтыдан иртән кичкә хәтлегәндә бер концерт куярга мөмкин. Шуңа күрә шул кирәк урында гына ул вакытта әле җырламый идем алай. Но менә хәзер инде кирәк вакытта елмаю турында әзрәк елмайтырга кирәк булса инде шундыйрак җырларны башкарам. Ә җырга талант каян? Бәләкәй чакта ук җырларга Безнең әни җырларга ярата иде. Менә институтка иртәгә экзамен бирәсе дигән көнне гел кич буе җырлап утырдык та әни сүкте. Укырга керә алмасаң, кызый, җыр дип авызыңны ачма бөтен дигән. Ничектер кызык булды, институтка да укырга кердем. Ә җырлавын да дәвам иттем. Әйбәт булган. Ә җырларның авторлары менә үзегез язасызмы җырларны кемнәр? Мин үзем дә музыка язам. Но болай инде. Димәк, әле сез музыкант та. Мин музыка мәктәбен бетердем. Баян классында. Субханалла. Сез мәктәптә укыганда. Сез нинди хатын-кыз? Гадәттәгечә ир-атка 70 һөнәр әз диләр, әле монда хатын-кызның 70 һөнәрдән күбәеп китте бугай инде. Күбәеп китте әле бу, әзрәк тормозить итәргә кирәк. Әйе, шулай дип уйлыйм. Әйе, болай инде музыка нидә, педучилищеда укыган вакытта, ул вакытта инде без шулай ук баян классында укыдым. Баян класс. Димәк, әле туйларда баяннарда уйнамыйсыз? Юк, юк, юк. Юк, хәзер минем баян килеп чыгасыз шундый баяннар. Шаккаттырып бөтенесен. Үзе хәзер уйный да, үзе җырлый баян. Кипкән. Ә, кипкән. Соң үзе уйнап җырлап дип утыра. Әйбәт баян. Үзегезнең баяныгыз да бар иде әле хәтта. Бар, бар. Аңлашылды. Әле дә бар. Менә хәләл туйлар бит инде алар үзенчәлекле. Үзенчәлекле. Аның берәр шундый сере бармы аларны үткәрүнең? Менә уңышлы үтсен өчен нишләргә кирәк хәләл туйларда? Гомумән мин үзем хәләл туйларны үземнең тәҗрибәмдә бер 3-4 тә алып барганым бар. Хәләл туйларны. Инде хәләл дигәч, ул эчемлексез туй дип беләбез. Ул нәкъ шундый ук туй, тик эчемлексез. Нәкъ шулай ук кешеләр. Анда ашыйлар да ашыйлар, ашыйлар да ашыйлар. Юк, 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 юк. Анда эчмиләр генә. Сулар эчәләр бит инде алар. Соклар эчәләр, әйе. Шуңа күрә кешеләрне инде кунакларны килгәч тә теге позитив волнага настраиваешь дип әйтим инде. Бик җиңел үтә ул хәләл туйлар. Бик күңелле. Аның теге, һай бу хәләл туй дип теге аерып куймас идем мин. Әйе, әйе. Алар барысы шул бер форматта уза инде, но анда инде карыйсың әзрәк, кем кемгәдер менә әзрәк яңа идеялар бирәсең инде килен белән кияүгә менә шулай шулай эшләсәк, әйдәгез әзрәк хәләллеген күрсәтик диеп. Яисә инде менә Мәскәү якларында бик яраталар инде теге нашидлар куябыз дип әйтәбез бит әле. Дини җырлар. Менә шуларны мөнәҗәтләр җырлыйлар. Мөнәҗәт түгел ул. Кеше ашап эчеп утырганда әкрен генә менә әзрәк ял итәсе килсә инде, шуны куям да бик әйбәт утырып торалар. Утырып торалар. Тынычланып, артык сикеренә башласалар? Әйе, сикермиләр. 1 сентябрьдә без менә яңа форматта туй эшлибез. Анда безнең Мәскәү егете инде. Бик күпләр арасыннан алар мине сайлап алдылар. Күрәсең, минем программа ошаганда. И менә без инде аларга шул яңа формат белән чыгабыз. Яңа формат. Формат дигәннән, менә димәк сез гел яңартып торасыз үзегезнең программагызны, форматларыгызны үзгәртеп торасыз. Кайдан өйрәнәсез, кайлардан белем аласыз? Яңа форматны тик үзгәртеп тормыйча аны һич мөмкин түгел, Артем. Чөнки менә әгәр туеңда шул кабатланган кунаклар булса, аларга бит һаман бер программа белән чыгып булмый. Безнең бар менә шундый семьялар, безне 6-шар, 7-шәр тапкыр чакыручылар бар. Аларга бит инде һаман бер программа белән чыксам, алар мине алмаслар иде. Шуңа күрә, ә инде менә уку ягыннан килгән вакытта Казанда бик еш мастер-класслар була. Мин инде аларның барысына диярлек барам. Чөнки һәркемнән иң начар дәрестән дә нидер алып чыгып була дип әйтәләр иде безгә. Элек. Монда да шулай. Ә инде минем өчен өлге булып тора ул Наилә Хәбибуллина Арчада, иң Казанда иң көчле алып баручыларның берсе. Театр Браво дип әйтәбез бит. Менә ул мин анда укыдым. Ул вакытта кемгәдер Бу хатын-кызлар арасында дип әйтергә кирәк. Әйе. Кемгәдер ул бик кыйбат булып тоелды инде аның мастер-класслары, но без аны түләдек, укыдык. Менә тагын бер шундый мастер-классы булса, шундый школа ведущий. Кыйбат минем үземнең сорау, кыйбат күпме ул? 50. 50 мең. Бер дәрес. Юк. Ничә дәрес? Ул анда бирде безгә. Ул болай по плану булырга тиеш иде, 2 ай тирәсе. 2 ай. Ну, ул 2 ай гына булмады, инде анда безнең сузылды ул. Ну, бик әйбәт. Менә тагын бер уздырса, ул шундый мәктәпләрен җыйса, мин тагын бер кат укыр идем анда. Чөнки ул, менә ул өйрәтә ул, ничек эшләргә кирәк. Аңлашылды. Хәзерге заманда бик күп кешеләр шундый алып баручылык белән, бәйрәмнәр алып баручылык белән шөгыльләнәләр. Болай гына әйткәндә, 5 кешенең берсе шундый мәҗлесләр алып бара, чөнки бөтен кеше ничектер уйлый, ул эшнең бик җиңел һәм акчалы эш дип уйлый инде. Менә сез ничек дип уйлыйсыз? Бәлки инде күптән кирәктер шундый белән мәктәп ачып җибәрергә, ниндидер алып баручылар мәктәбе дип әйтергәме инде аны, тамадалар мәктәбе дип әйтергә кирәкме? Бу көлке ишетеләме? Көлке ишетеләме? Яисә бу җитди ишетеләме? Бу җитди ишетелә. Чөнки бит менә шулай ук Арча педагогия училищесын бетереп алып баручы булып китәләр алар, төп эшләре шул була. Төп эшләре. Инде безнең Казан федераль университетын бетереп, татар факультетын бетереп тә алып баручы булалар. Күп җирләрдә режиссер, журналистика факультетын бетереп шулай алып баручы булалар. Бәлки аларга алай әллә кайда укып йөрмәскәдер, ниндидер бер, менә мәсәлән, мин Тамада факультетында укыйм. Шундый бер җитди әйбер ачып җибәрергә кирәк Юк, ул алай гына булмый. Тамада факультетында, әгәр инде мәсәлән, безнең Казанда бит инде менә шул алып баручылар мәктәбе, ул Наилә Хәбибуллинада. Әйе. Анда бит инде алып барырга өйрәтәләр. Мәсәлән, кайсыдыр алып баручылар бәлки башлап җибәргән алып баручылар бар. Чемоданнар белән реквизитлар күтәреп йөриләр. Безнең ир егетләр генә бит инде папка белән баралар да, шул папка белән кайталар. Әйе. Мин үзем дә шулай. Мин дә хәзер шулай эшли башладым. Шундый рәхәт. Бер папкам булса янымда, ул минем гел машинада йөри, бер күлмәк машинамда йөри. Һәм мин менә шулай иттереп йөреп торам. Һәм алай бик рәхәт. Менә шул мәктәптә шулай эшләргә өйрәтәләр. Хәбибуллин мәктәбендә. Ә инде институтларда кеше укырга тиештер дип беләм мин. Кешедә югары белем булырга тиеш, кеше интеллектуаль яктан ул инде Юк, бит алып белемле булырга тиеш дип беләм инде мин. Менә минем бик күп алып баручыларны күргәнем бар һәм мин әйтеп үтәсем килә. Алып барышу бик югары интеллектуаль дәрәҗәдә булырга тиеш, бик белемле булырга тиеш. Шул чагында гына да туйлар, бәйрәмнәр кызыклы булалар. Менә инде сезнең монда белемегез күпме? Сезнең менә безнең үткәргән мәҗлесләрдә булган юк, мин бик буласым килә, чөнки монда чын мәгънәсендә бик югары дәрәҗәдә үтәдер бәйрәмнәр. Әйдәгез әле без сөйләп кенә калмыйк, әзрәк карап та алыйк әле, җәмәгать. Карыйбыз. Туйлар алып бара безнең Гөлүсә Ахунова. счастья завтрашнего дня. Прилетела крыльями звеня, выбери меня, выбери меня. Птица счастья завтрашнего дня. Лучше, чем вчера, завтра будет лучше, чем вчера. Шушы ягылган учакның җылысын саклаучы булган. Яратып яшәгез, яратылып яшәгез, яшисегез килеп яшәгез. Бәйрәмегез мөбарәк булсын. Бик матур презентация килеп чыккан җәмәгать. Менә шушы презентацияләрне күреп, безнең Гөлүсә ханымга гашыйк булып, аны үзегезнең бәйрәмнәрегезгә чакырып калырсыз дип уйлыйм. Телефон номерын белмим, шуңа күрә әйтә алмыйм, үземнекен генә әйтәм. 8 9 27 46 57 945. Һәм киттек, дәвам итәбез. Менә төп эш дидек. Төп эш, мәсәлән, әлеге бәйрәмнәр оештыру сезнең бу хәзерге вакытта төп эшегезме? Яки ул сезнең ничектер теге инде өстәлеп бара торган гына эшме? Юк, мин аны өстәлеп бара торган эш дип әйтмәс идем. Ул минем төп эшләрем, минем ике юнәлештә төп эшем бар дип әйтә алам мин, куркмыйча. Ул берсе институтта булса, икенчесе менә шушы эш. Ул минем, мин профессиональ. Профессиональ алып баручы дип. Әйе. Әйбәт. Комачауламыйлармы бер-берсенә? Юк, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Хәтта ярдәм дә итәләрдер әле. Әйе. Институтта укыту сезгә ярдәм итәме алып баручы буларга яисә киресенчәме? Икесе дә бер-берсенә үрелеп баралар алар. Икесе дә бер-берсенә үрелеп баралар. Сез бит әле концертлар да алып барасыз, шулай бит? Кемнәр белән эш итәсез, кемнәр чакыра сезне менә йолдызлардан дип әйтикме инде, җырчылардан дип әйтикме? Хәзер йолдызлар күп, бик күп сайласаң. Ну, мин аларны инде теге язып барганым юк. Былай менә Гөлнара Габидуллина белән эшләдек. Кемнәр чакыра икән, мин аларны хәтерләмим. Алар бик күп. Шуннан әле тагын кем әле бар безнең? Раил Садриев концертында эшләгәнем бар. Астраханьда Алмаев чакыра инде мине. Шул аларның областной дәрәҗәдә алып барырга кирәк булган вакытта ул чакыра үзләренә. Шул Нижний Новгородка чакыралар инде татарлар. Чөнки мин татар конгрессында эшләп киткән идем, шуңа күрә инде. Татар конгрессында эшләп киттең дә. Әле безнең менә күптән түгел бездә узды бит зур зур чара. Конгрессның зур конгрессы дип әйтергә кирәк, зур чара. Анда да булгансыздыр әле. Юк, анда булырга вакытым булмады. Анда булырга вакытыгыз булмады. Ярый, менә нәрсә сорамакчы идем. Сез бит хыяллангансыз актриса булырга. Җырчы. Җырчы булырга хыялландыгыз. Сезне менә җырчыларның, сезне җырчыларның клипларында да күрергә мөмкин. Менә, димәк, анда сез әле актерлык осталыгы да бар сездә. Бар икән шул. Әйе, бу осталык ничек булды? Ничек кереп киттегез бу юнәлешкә? Аша педучилищесы бик күп әйбер бирә кешегә, бик күп шөгыль биреп чыгара. Анда кирпеч салырга да өйрәнәсең, тегәргә дә өйрәнәсең. Театр, мин укыган актер булырга да өйрәнәсең, барысына өйрәнәсең. Әйе, безнең театр училищесында бик күп белемнәр бирә. Кемнәр, кемнәр генә чыкмады. Банкирлар, полицейскийлар, хайран бик бик күп финансистлар, юристлар, аннан соң теге бик шундый сүзләр бар, менеджерлар чыкты безнең театр училищесыннан. Шулай, җәмәгать, әйдәгез әле, менә Гөлүсә ханым төшкән клипларын да карап үтик. Еллар үткән саен икән онытыла үткәннәр. Сагыш диңгезендә чумып, сине өзлеп көткәннәр. Китсәң дә син яннарымнан, җанда кала мәхәббәт. Өмет белән яшәткәнгә, мәхәббәткә мең рәхмәт. Өмет белән яшим һаман, хыялларым ак җилкән. Күңелдә туган саф хисләр нәкъ шулай калсын икән. Китсәң дә син яннарымнан, җанда кала мәхәббәт. Өмет белән яшәткәнгә, мәхәббәткә мең рәхмәт. Китсәң дә син яннарымнан, җанда кала мәхәббәт. Өмет белән яшәткәнгә, мәхәббәткә мең рәхмәт. Дөнья гүзәл, дөнья матур, телим матур яшәргә. Югалмыйча давылларда, яшеннәрдә яшьнәргә. Китсәң дә син яннарымнан, җанда кала мәхәббәт. Өмет белән яшәткәнгә, мәхәббәткә мең рәхмәт. Китсәң дә син яннарымнан, җанда кала мәхәббәт. Өмет белән яшәткәнгә, мәхәббәткә мең рәхмәт. Китсәң дә син яннарымнан, җанда кала мәхәббәт. Өмет белән яшәткәнгә, мәхәббәткә мең рәхмәт. Китсәң дә син яннарымнан, җанда кала мәхәббәт. Өмет белән яшәткәнгә, мәхәббәткә мең рәхмәт. Өмет белән яшәткәнгә, мәхәббәткә мең рәхмәт. Туйларда бергәләп җырларга, hey! Туйларда бергәләп биергә, туйларда уйнарга, көләргә, hey! Ике яшь йөрәккә саф мәхәббәт теләргә. Туйларда бергәләп җырларга, hey! Туйларда бергәләп биергә, туйларда уйнарга, көләргә, ике яшь йөрәккә саф мәхәббәт теләргә. Туйларда бергәләп җырларга, туйларда бергәләп биергә, туйларда уйнарга, көләргә, ике яшь йөрәккә саф мәхәббәт теләргә. Оп! Гөлүсә ханым актерлык осталыгына да бик оста икән, тавтология булса да әйтеп киттем әле. Актерлык осталыгына да бик оста. Ә җәмәгать тагын бер осталыгы бар. Хәзер укып китәм, мин моны болай гына әйтеп чыга алмыйм. Иҗаттан кала, иҗаттан кала, авыл хуҗалыгында эшләүче кадрларның белемен күтәрү институтында кафедра җитәкчесе һәм доценты булып эшлисез бит әле сез. Ничек буларга сез җитешәсез бөтенесенә дә мин аңлый алмыйм. Бу моңа ничек кереп киттегез инде бу эшкә? Кереп киттем, мин гомер буе инде Миләүшә педучилищесын бетергәннән бирле укытучылык эшендә эшләдем. 16 ел буе мәктәптә эшләдем башта. Башта Юк, институтта да. Балалар бакчасыннан башладым. Шуннан мәктәпкә күчтем. Аннары инде училищеларда эшләдем, директор урынбасарлары булып. Аннары менә Мәгарифне үстерү институтында Рәис Фәрхович Шәйхелисламов белән бик озак эшләгәннән соң, аның белән бергә күчтек без федераль университетка. Һәм шулай юллар әзрәк кенә безнең аерылып китте дә инде. Башта конгресска Гөлназ Шәйхигә бик зур рәхмәт. Әйтергә кирәк, әйе, бик ул миңа бик зур таяныч булды. Һәм мин инде барыбер конгресста каласым килмичә, үз профессиям буенча китәсем килде. Һәм менә Марат Бутовичның замы Николай Михайлович шул вакытта инде мине үзенә эшкә чакырып, мин бүгенге көндә менә инде 5 ел шушы институтта эшлим, завкафедра һәм доцент. Укыту эше, димәк, сезгә ошый инде шушы. Ошый, мин эшемне бик яратам. Менә ничектер бу эшне дә, теге эшне дә бер тирә яратасызмы, әллә менә Икесен дә бер тирә яратам. Икесен дә бер тирә яратасыз. Икесеннән дә үземә рухи яза алам. Шулайдыр, шулайдыр, шушы гомер ике эшне бергә бәйләп баргач, инде икесе дә. Аннары безнең теге әйтергә кирәк, җитәкчеләребез бик әйбәт аңлыйлар. Алар беләләр минем алып баручы булып та эшләгәнемне. Шуңа күрә инде юк дип әйтмиләр. Иң мөһиме гаиләдә аңлыйлар. Менә Иде нишләп син бу вакытта кайттың дип сораучы кеше юк. Мин шунда дип әйтәм дә, шуның белән бик рәхәт. Шуны сорамакчы идем. Менә гаилә тормышлары ничек? Сезнең хәләл җефетегез теге ничек бу әйбергә карый? Сез бит монда да эшлисез, тегендә дә эшлисез, өйгә димәк кайтып та кермисез. Теге ул монда эшлисең, тегендә эшлисең, өйгә күп акча алып кайтасың дип әйтүчеләр дә бар. Өйгә бер тиен акча алып кайтмыйм. Сез нәрсә бушка эшлисезме әллә? Юк, мин бушка да эшләмим. Нигә хатын-кыз акча алып кайтса, теге руслар әйтмешли, она становится добытчиком дип әйтәләр. Минем ирем бик әйбәт добытчик, мин шуңа күрә алай өйгә акча алып кайтам. Сез үзегезгә туздырасыз. Мин үземә туздырам. Шулайдыр шул. 50 мең бу дәрескә, 60 мең теге дәрескә. Монда. Аннары соң минем кызым менә КХТИны бетерде, ул инде түләүле укыды минем бюджетта. Аларга бераз булышмыйча булмый. Әлбәттә. Аннары инде улым менә шулай ук бетерде училищены. Анда да булышмыйча булмыйдыр, шуңа күрә әзрәк аларга китте. Хәзер инде иркенләп Менә балалар үземә тота башладым. Балалар турында сорамакчы идем, инде үзегез дә сөйләп бирдегез алар турында. Чын мәгънәсендә инде үзегезгә яши башларга кирәк, чынлап та моны хәтлек эш башкарып, үзегезнең рәхәткә яши башларга кирәк. Менә шулай дип уйлап торам шушы елдан башлап. Димәк, планнар ничек? Ничек үзгәрәчәк сезнең тормыш менә үзегез үз рәхәтегезгә яши башлагач? Шул акчаларны кайда куярмын дип борчылам. Бер өр яңа машина алып җибәрерсез, зуррак. Машина диye мин шуңа күрә ул мин пока торып торсын әле ул байда яңа. Димәк, квартира алып җибәрергә бер. Уйда бар алар. Казанда, ипләп Казанга еш чакыралардыр, шуңа күрә рәхәтләнеп монда килеп, монда гына кунып, ничек тә тагын бер бәйләм. Ничек булыр әле күрербез. Планнар яңа җырлар язырга, бәлки клип төшерергә хыялыгыз бардыр, юкмы? Ул бит чын мәгънәсендә ниндидер рекламада рекламада сез гомумән кирәкме сезгә реклама дип сорыйсым килә әле. Реклама һәрвакытта кирәк инде ул. Менә клип төшерсәгез. Килеп утырмаса инде шулай. Әйбәт логика, әйбәт. Мантык, мантык эшли. Менә хатын-кызда логика юк, диләр, мантык бар, җәмәгать. Менә нәрсә әйтәсем килә. Клип төшерсәгез, экраннарда күренсә, бәлки тагын да күбәеп китер дигән. Ничек уйлыйсыз? Берәр җырыгызга, үзегез язган җырга хәзер. Әйе, менә шул үзем язган җырга клип төшерәсем килә. Алла бирсә, Алла бирсә, шул клип төшерүче кеше белән сөйләшеп бетереп булса, бәлки кышка таба төшерербез. Чөнки ул кыш белән бәйлерәк тема. Җырларыгыз арасында берәр кешегә багышланган җырлар бармы? Юк, юк, юк. Мин алай иттереп кемгәдер багышлап, үземә багышласам гына. Үзегезгә матур чәчәкләр турында, яхшы тормыш турында язасыз, димәк. Ярый, Гүзәл ханым, сез һәрвакыт камилләшүдә, киләчәктә дә шулай матур булып яшәргә насыйп булсын сезгә, исәнлек, саулык, барлык, барлык, барлык эшләрегездә дә бары тик уңышлар. Сез чын мәгънәсендә үрнәк булырлык хатын-кыз, бүтән ирләргә дә әле үрнәк булырлык хатын-кыз сез. Менә җәмәгать чын мәгънәсендә үрнәк хатын-кыз күрәсегез килә икән, Гом ТВ каналын, Йолдызлы алачыкны карагыз. Гөлүсә Ахунова, сезгә бары тик уңышлар һәм дә инде Сәламәтлек. Рәхмәт яусын. Килә, киләсе очрашуларга кадәр яңадан яңа менә клип төшерсәгез, яңадан монда сезне Шушында киләсе инде, иә, Айдар белән сөйләшәсе ансын. Ансын Айдар белән сөйләшәсе. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.